Hayırlı kеш, hürmetli көкмаралар, hürmetli millettəşlər, ғазиз din qardaşlar, көрігіз Allah Teala'nın king rahmeti bilen indi көркем матур мәҗлескә җыелдык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Барчагызга Allah Teala'нın рәхмәте, сәламе һәм бәрәкәте булсын дигән теләк белән башлап җибәрәбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хөрмәтле кардәшләребез, шулкадәр шатбыз сезне күрергә. Бу җәмәгать тарихи мизгел дип саныйбыз. Татар озанының мөнбәрдән матур яңгырау бәйрәме дип саныйбыз һәм Allah Teala'нın исеме белән әйдәгез башлап җибәрик әле. Хөрмәтле кунакларыбыз, Көкмара төбәге Татарстанның төньяк көнбатышында үзенә күрә бер дини мәгърифәт үзәге булуын беләбез. Һәм 2020 елдан бирле башланган шушы Татар озаны Россия күләм бәйгесенең нәкъ менә Көкмарада узуы да ул уңайлы очрак җәмәгать, ул нәкъ менә шушылай булырга тиешле очрак. Татарның җәмәгать үзенең моңы һәм үзенең азаны бар. Шушы рухи моңны үстерүгә, шушы Татарстан мәчетләрендә яңгырый торган азаннарның сыйфатын үстерү эшенә безнең Рәисебез Татарстан рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановның, шулай ук мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның шәхси фатихасы бар. Һәм нәкъ менә шушы уңайдан 2020 елда рухи моң иҗат берләшмәсе төзелде һәм Татар азаны мәктәбе төзелде. Көкмара азаны җәмәгать беренче чиратта ул белем бирү проекты. Шуннан соң гына әле ул бәйге. Һәм сезнең районда узган шушы проектта, белем бирү проектында 30 бала катнашты. Алар остазлар белән күзгә-күз очрашып та индивидуаль рәвештә дә дәресләр алды. Кайсы бирләре инде беренче тапкыр тәҗвид кагыйдәләрен өйрәнде. Кайсы бирләре беренче тапкыр матур тавыш барлыкка китергә, кайсы бирләре беренче тапкыр дөрес итеп сулыш алырга өйрәнделәр. Шуңа җәмәгать бу балаларның тырышлыкларына хәйран калдык. Аллаһ Тәала кабул итсен. Без инде алдан ук алар белән сөйләшкән идек. Безнең алар белән төп максат монда катнашып бүләкләр утугына түгел, Аллаһ Тәала ризалыгына ирешү. Азан белән динебезгә дәгъват кылу дип сөйләштек. Шуңа күрә егетләр инде шушы зур миссия, зур эш белән йөриләр. Шулай итеп безнең балалар 2 атна дәвамында остазлардан дәресләр алганнан соң үзләренең язмаларын, азан әйтүләрен язмага, видеога төшереп остазларга җибәрделәр. Һәм шушы жюри егетләр җибәргән азаннарны өйрәнгәннән соң, игътибар белән тыңлаганнан соң финалга 7 катнашучыны чыгарды. Һәм бу 7 катнашучы бүген кич дәвамында шушы сәхнәгә чыгып, үзләренең җиңүгә лаек булганлыкларын күрсәтергә тиеш булачаклар. Инде бүләкләргә килгәндә җәмәгать бүләк әлбәттә иң зур бүләк Аллаһ Тәаләнең ризалыгы дип сөйләшәбез. Икенчедән, бүләкләр дигәндә җәмәгать шушы курсны, шушы интенсив курсны үткән һәрбер бала да үзенең азанын, үзенең авылы мәчетендә азан әйтү хукукын алачак. Рәсми төстә ул аның мөәзине булып саналырга хаклы. Шуңа инде бу менә иң зур бүләкләр. Аннан соң инде шулай ук безнең финалга чыккан катнашучыларга смарт сәгатьләр әзерләнде. Иң төп җиңүче инде смартфонга ия булачак дип шулай дип сөйләшенгән иде. Моңа кадәр финалга чыккан балалар безнең республика күләмендә уза торган Татар озаны балалар бәйгесенең финалына турыдан-туры уза торган булачак. Инде хөрмәтле Көкмаралар, рухи моң иҗат берләшмәсенең шушы проекты Көкмара төбәгендә уздырылу юкка гына түгел. Беренче булып узган елларда ук Рәдиф хәзрәт безне чакырып, без инде шушы төбәкләрдә беренче азан бәйгеләрен уздырган идек. Шуңа күрә безнең инде дуслык күперләре төзелгән, ләкин җәмәгать шушы мизгелдә әйдәгез без тагын бер әйбергә игътибар итик әле. Менә Көкмара төбәгендә шушы бәйгене уздыру ул билгеле бер кешеләр ярдәме белән генә барлыга килде. Беренчедән әлбәттә Аллаһ Тәаләнең ярдәме белән, икенчедән менә шушында утыручы яисә утырмаучы, менә яисә шушы эшкә үзләреннән өлеш кертүче Зур Көкмараның эшмәкәрләре ярдәмендә барлыкка килде. Безнең инде шулай ук бу чарага үзләренә өлеш кертүчеләр ул да булса Рурайам оешмасын, Хәләл тортлар оешмасын сез инде яхшы беләсез. Шулай ук Татар бала дигән бренды сезгә таныш. Нәкъ менә шушы җегетләр, үзебезнең җегетләр, шушы балалар матур итеп азан әйтсеннәр, балалар динле булып үссеннәр. Авылларыбызда мәчетләрдән азаннар матур, моңлы яңгырасын дигән шушындый ният белән катнашкан ниятләрен Аллаһ Тәала кабул итсә иде. Һәм без эчтән генә шушы бәйрәм дәвамында әйдәгез сезнең белән булай дип телик әле. Шушы у бәйрәмгә керткән өлешләре өчен шушы җегетләргә, шушы мәхәллә җегетләргә эчтән генә булай дип сорыйк. Я Раббыбыз диек, шушы егетләргә, аларның балаларына Аллаһ Тәала исәнлек, саулык бирсен, ике дөнья бәхете бирсен, аларның төрле афат бәлаләрдән араласын дигән шундый бер ичке дуга белән утырыйк әле. Инде хөрмәтле дуслар, әйдәгез башлыйбыз. Шулай итеп, залда хәзерге вакытта безнең 30 катнашучы утыра. Аларның барысына да әфәрин, барысына бик зур тырышлык күрсәттеләр. Инде шушы мизгелдә без бәйрәм дәвамында 30дан 7 катнашучыны айрым-айрым концерт дәвамында шушы сәхнәгә чыгып, алар инде егетләрчә
tevekkellik bilen özlerinin ozanlarını eğitirge tiyiş bulaşaklar. Şulay ettirip bu finalistlerin kim ingenliklerin yigitler özlerde bilmey, zolda bulgan bir gene kişi de bilmey, bunu bari tek jüriler gına bilir. Şuna göre alarının şuşunda, alarının öz isimlerin işituge yok, mında şıgıp matur etirip ozan eğitirge tiyiş bulaşaklar. Bu indi bizden finalistler bulaşak. Indi hürmetli dostlar, eydegіз şulay ettirip başlap jiberemiz. Sizge matur tamaşa, көңіллі yol tileybiz. Eydegіз şuşu mezgilde biz былай деп сөйлешуге келіп. Peygamberimizдің bir матур хадиси бар. Әгәр дә мөселманнар дип bir урынга җыелсалар һәм шул урында бер генә Коръән аятында яңгырамаса, урында бәрәкәт булмас диелгән. Җәмәгать, бәрәкәт дигәне хай ничек кирәк безгә? Безнең бу дөньябызда бөтен нәрсә бар, әйме? Малларыбыз, аш-суларыбыз бехисап. Шушы вакытта Аллах Тәаләне зикр итеп күңелгә бер тынычлык җитми, бәрәкәт җитми. Шуңа күрә идегез әле шушы залларга да, сезнең күңелләргә дә бер бәрәкәт иңсен дип, без үзебезнең сөннәтебез буенча, үзебезнең халкыбызның әдәбе буенча бу бәйрәмне Коръән аятлары укудан башлап җибәрик. Хәерле кичләр барчагызга да, хәерле сәгатьтә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ягез bir dua. Ya Rabbim, şuшы Kur'an surelerin okudan hasil bulgan ecir savaplarını Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam ruh şeriflerine, onun ahli beytine, sahabelerine, şuшы Kukmara tübeginde yaşayıp ağır vakitlarda da dinini saklap kalgan әби бабайларыбыз рухына багышладык. Алга таба безгә дә динебезне саклап калып, аны балаларыбызга түкми, шәшми тапшырырга насыйп ит. Шушы бәйгене гадел итеп, җиңүчене лаеклы билгеләргә хикмәт бир. Үзебезне һәм балаларыбызны замана афәтеннән, тән һәм рух авырларыннан сакла. Күңелләребезгә тынычлык бир. Бөтен дөнья мөселманнарына, бигрәк тә Фәлестин җирлегендә яшәүче кардәшләребезгә иминлек, тынычлык бир, я Раббым. Күңелләребезне Коръән нуры белән нурландыр. Безне Коръән укучы һәм onun bilen gamel kılışılardan id. Bir rahmetike ya erhamur rahimin. Aşık bu yollarıma Kur'an okur ihlas bilen ferdan tabarsın derdine derman
Марсель Бағизов һәм Марат Ғалимов. Аллах Тәаләнең рәхмәтләре булсын егетләр. Бик рәхмәт. Шунда җәмәгать, бүгенге концертыбыз, бүгенге бәйрәмебез бүтән хәләл стандартларына туры килә торган бәйрәм. Алла бирсә, чөнки менә егетләр җырлый торган мөнәҗәтләрдә дә бер генә музыка уен каравы тавышында кулланылмый. Бары тик тере тавыш, бары тик кеше тавышы белән генә башкарылган шундый композицияләр бар. Шуңа инде җәмәгать, әйдәгез без шушы мизгелдән әкрен генә бәйгенең төп өлешенә дә кирик. Шулай дип җәмәгать, иңгелек әйдәгез әле без үзебезнең конкурсларны финалистларны сәхнәгә чакырганчы, аларда бәя бирәчәк жюри вәкилләре белән таныштырып узыйлар сездән. Безнең әлеге Купар Азаны бәйгесенең жюри рәисе Татар Азаны мәктәбе остазы, Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев, Миңгол абый күренеп, бер халыкка күренеп алгыз әле мөмкин булса, менә остазыбыз безнең белән бәйгегә кайтты. Алла тәгалә булсын. Жюри комиссиясендә Кукмара төбәге мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев үзегезнеке инде. Шулай шул Кукмара мәхәлләсе имамы безнең Динар хәзрәт Рәхимуллин. Алла тәгалә рәхмәтләре булсын. Шулай жюри вәкилләре комиссиясенә җәмәгать менә әле генә сәхнәдә торган Татарстанның атказан артисты Марсель хәзрәт Вагизов та керә һәм шулай мин үзем дә керәм дип торам. Җәмәгать безнең менә бу жюри вәкилләре аларны менә шу алгы яктан бәяләсә, біз инде кырый яктан бәяләбез, чөнки ничек кенә булса да без адаш белән аларның ничек азан әйткәннәрен инде белеп торабыз. Чөнки алар шушы 30 бала шушы 2 атна эчендә безнең йортта яшәделәр.
Үзләре булмаса тавышлары яңгырап торды, алар безнең йорт әһелләре булып торды. Һәм бездә алар белән шушы егетләрнең өйләрендә яшәргә икәнләр. Кайчан карама малайларга телефонда, һәм шул телефондан азан өйрәнәләр, һәм сез монда безнең тавышлар, безнең кычкырырга өйрәтә торган тавышлар инде сезне бик йөдәтмәгәндер дип ышанабыз, хөрмәтле әтиәгәләр. Йөдәткән булса, афу итәрсез, ниһаять бетте бу ике атлык ниһаять өйрәнделәр, булар дип җигеп сулап куйганнардыр да әти-әниләре шуңа күрә, әгәр без кемгәдер комачалыгы булса, афу итәбез, ләкин ниятебез изге. Шуңа инде җәмәгать әйдәгез хәзер беренче финалистны чакырыйк. Безнең финалистлар язылган менә шушы конверт ичендә. Мин инде концерт дәвамында аерым шушы финалистларны игълан итеп, аларны чакырырмын. Димәк, бу конфиденциаль мәгълүмат, бу конвертны ичендә кемнәрнең исеме икәнлеген әле берәү дә белми. Хәзер бөтенебез бергәләп беләчәкбез. Шулай итеп, әйдәгез конвертны ачып җибәрәбез һәм анда шушындый бер исем укыйбыз. Күкмара Озаны балалар бәйгесенең беренче финалисты Булат Багаманов. Туйынбаш авылы. Булат, рәхим итәле безнең сәхнәбезгә. Җайлаша тор, микрофоныңны көйли тор, фикерләреңне туплый тор. Аңарчы мин әз генә бер мәгълүмат сөйләп алам. Син әзерләнеп кенә тор, яме? Чөнки әйткәнемчә, менә шулай кем әйткәнә, спойлер жару гына сәхнәгә күтәрелеп, азан әйтү, ай җәмәгать авыр әйбер бит бу. Менә күз алдына китерегез, сез хәзер менеп, менә шунда улыларга әйтәм менә. Шушында бер нәрсә сөйәргә кирәк булса сезгә, әйме монда каушата бит, куркыта шуңа күрә без җегетләрне инде шушы яшьтән үк әзерләргә, шушындый кыю булырга без инде әзерләйбез. Шуңа күрә Булат, син әле әзерлә тор, хәзер фикерләрне туплый тор, әле минем сүзләрем бар. Инде кичкенә генә мәгълүмат җыйдым мин Булат турында. Булат нинди рәт җигет соң безнең. Булат әнисе әйтү буенча, ул бик тырыш, үзенчәлекле малай. Уллар шикелле фикер йөртә торган малай ул. 4 яшьтән инде мәчеткә йөри. Әнисе әйтә, улым шундый шатланып кайтып керә ди мәдрәсәдән, әйме. Хәзрәтебез Илмир абый шикелле буласым килә дип әйтә ди. Азанның сүзләрен дә беренче тапкыр Булат нәкъ менә Илмир хәзрәттән ишеткән һәм өйрәнгән. Татар Азаны дәресләрен дә бик көтеп алды ди. Һәм инде шунысын әйтергә кирәк, Булатның әтисе хәрби хәрәкәтләрдә катнаша, шу вакытларда әле бераз гына яраланган, biz инде дугада торабыз, Илнасның хәлләре яхшы булсын дип, инде шушы мизгелдә әйдәгез әле без Булатка сүз бирик. Булат, инде без сөйләштек, әйме, рәхәтләнеп, кычкырып өйрәнгәндәге шикелле Азанны яңгырат. Бу финал бәйгесе синең җиңүче булырга бөтен мөмкинлегең бар. Микрофон каршында менә бер 15 см ара сакласак, безгә шул җитеп тора. Әйдә, бисмилла. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Allah Teala rəhmətləri bulsun. İndi şulay hәзер катнашучылар арасында урын аласың. Менә каушата егетләр, шуңа күрә беренче булу бигрәк тә авыр әле ул, шуңа күрә Булат, афәрин, аңа уңышлар телибез. Инде җәмәгать хәзер шушы мизгелдә әйдәгез тагын бер катнашучыны чакырыйк әле. Ул да шулай конверт эчендә. Егетләр, бераз гына микрофонга якынрак килсәгез дә була. Каушамыйча, егетлек белән хәзер сәхнәгә без икенче финалистыбызны чакырабыз. Егетләрнең йөрәкләре дөп тибә. Шуңа күрә әйдәгез егетләр, икенче финалист Татар Күкмара Озаны балалар бәйгесенең икенче финалисты Ильяс Сальманов. Зур Күкмара. Әйдә, Ильяс, рәхмәт. Телефон алып булмасмы дип Ильяс Озаны бик җентекләп өйрәнде инде безнең ди. Әтиәсе шушындый бер характеристика язып җибәрде. Шуңа күрә Ильяс, әйдә, якынрак кил әле. Мөмкин мусатта, әйдә, бик яхшы. Әйдә. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Teşekkür ederim. Qarayman. Qo'yish ishlar bor bunda. Men o'zini yorar ekan savob rahmat deb sizga. Mana jamoat shulay deymiz. Ozan aytu u mana 100 metr yo'q 200 metr yugurib kelgan, ora yugurib kelgan shekilli kuchni olaymi. Agar durust aytilsa, bu vaqt orasida muazzin endi tirlab chiqib, mana shunday bir holatga keltirga tegishim. Agar endi uni butun organizmni aytay ekan. O'shanda da biz endi o'ylandik, mana kishining tanida uni rezonatorlar bor. Tovushib kuchaytirgichlari bor. Ko'krakda, boshda, burda butun yurag'i mana yonqirab turg'atish. Mana shunga ko'ra biz endi olg'a tap boramiz. Ham hozir sizni biz o'sha Tatar odana maktabining ustozina bergan jamoat. Amina sahnaga chaqirib ol sizga o'zining salamlar va tashakkur ham o'zini maqbul kuch tanashlari tashakkur degan tilakda chaqirib ala sahnamizga Tataristondan xoliq artisti Mengolova G'aliyev. Mengolova, mumkin bo'lsa siz shu sahnaga ko'tarilib tomoshabinlarimizni salamlab o'zingizda maqbul kuch tanashlarida bo'la ketsangiz bir ko'rkam bo'ladi. Endi jikta bo'lsa shu sahnaga sizni ko'tarilishni kutib qolamiz. Rahmat etingiz. Rahmat endi shu qadar yo'g'imli shu qadar motor bolalar yanına bu babayni chaqirg'acha rahmat endi deb o'tiraman. Shunlabda g'ajoyib mana bu ruhiy tarbiya ergasida butun dunyo xalqining ko'nglini jiliq bera turgan yo'g'imli bizning mamamiz ham kelajakda butun il yozmishini yelkasine ko'tarishga hazırlanib turgan bu bolalarning g'ajoyib kelajagi bo'lsin, eminlik, tinchlik bo'lsin. Ham endi bu ne desang de men bunda kelgachingda narsa aytganman, men o'ylamagan meni sahnaga chaqirlar deb qiltanglab qana o'tirdim. Yani xush keldingiz, marhaba, marhaba ya marhaba. Rahmat etsin hu Alloh. Xush keldingiz, marhaba. Xush keldingiz, marhaba. Dinda ixlos bo'lasiz, niyatda sof bo'lasiz, ko'rkam bo'lsin qalbingiz. Xush keldingiz, marhaba. Marhaba ya marhaba. Rahmat etsin hu Alloh. Xush keldingiz, marhaba. Qiyomat kuni bo'lganda nurli bo'lsin yuzingiz, jannat bo'lsin nuringiz. Xush keldingiz, marhaba. Marhaba ya marhaba. Rahmat etsin hu Alloh. Xush keldingiz, marhaba. Hurmatli do'stlar, tug'anlar. Bu Ko'kmara yog'im menga bek yoqin endi bizning rayonda yana shunga ko'ra bu bayramda qatnashishim bek sevindim men, chunki rahmat yigitlarga men chaqirganlarni ham mana shu umrim bo'yi kichkinadan 4-5 yoshlardan anilarining sendiradan hali o'l chaqda ularning mo'nglarini tinglab ko'ngilime bo'lgan shu mo'nglar esimda qoldi menim. Hem endi shu tege men münajatlar deb aytam, baytlar deb aytam. Ular xalq ko'nglida izga hislar. Hem men har vaqt o'zimning men shu 4 yoshlarda eshitgan münajatlarning baytlarini birsini aytib o'tasam keladi. Ya qulmar madir bo'lam, dahiyatang bilan ona, menim ko'gayirildingmi sen? Ayırıldım tuğanlardan, tuğanın sağına digen, sağınıp sargaya digen, homanıcılap kola digen, ayırıldım tuğanlardan. Ey akkıştay bulsam idi, qanatım tolmasaydı, tuğanilden ayrılıp dünyada bulmasaydı. Beri ölüm, beri firak, dünyada bulmasaydı.
болмасайды. Менә монда җыелган безнең күренекле рәхмәт сезгә шу кадәр җыелып килгәнегезгә, шалдыр-шылтыр концертларга түгел, шушы үзегезнең балаларыгызның, оныкларыгызның шушы кадәр киләчәккә рухи тәрбия бирдәй булып үсә торганнарына карарга, тыңларга килгәнегез өчен. Һәм инде мин менә монда утырган әниләр, дәваниләргә ишеткән булсагыз да кабатлап әйтәсем килә. Бер күрешү бер гомер дип дуа кыла дәваниләр, яңа төсмер мәгънә ала, борынгы җыр моңлы килер. Дәваниләр бер елмайса, үсә күңел уфыклары, яннарында уйнап йөри ырчык буе аныклары. Миш янында тып-тын гына тыңлап тора киленнәре, шулдыр үзе игә иман, татулыкның иңүләре. Худайның бер бирмеш көнен дуа кылып сәламлиләр, ил аклыгы, ил шатлыгы, ак яулыклы дәваниләр, ак яулыклы ак әбиләр. Менә монда инде мин әйтәсем килә. Әниләр турында әйтелгән бик күп әйтелергә мөмкин. Һәм әтиләр дә алар турында җырлар бик күп булмаса да, алар турында менә дан һәм хөрмәт әниләргә балаларын күкрәк сөте белән имезгән, олы хөрмәт әни белән әтиләргә әтиләр бит җылы якырган нигезләп. Олы хөрмәт әни белән әтиләргә әтиләр бит җылы якырган нигезләп. Әти исме бик исем бала өчен, кадерлесе яшәү терәге. Ир бит ирдә канда түгә, аналарның, балаларның борчылмасын өчен йөрәге. Ир бит ирдә канда түгә, аналарның, балаларның борчылмасын өчен йөрәге. Тигезлектә чәчәк атсын гаиләләр, иминлектә туган җирләрдә, дан һәм хөрмәт хисе мәңге әтиләргә, әниләргә яңгырасын сүнмә җырларда. Дан һәм хөрмәт хисе мәңге әтиләргә, әниләргә яңгырасын сүнмә җырларда. Һәм инде менә шушы Коръәндә әйтелгәнчә: Мөмин кыл гафил булма, фарыз сөннәт гамәл куйма, ике каш арасы тик күр, үлемеңне һич онытма. Карап йөрим кара җиргә, керермен дип ялгыз гүргә, салих кыллар арасыннан уран бир Ходаем безгә. Әгүзе белән бисмиллаха, һәр көнләренең каршында исеңдә тот, онытма син шуларның үтә барсында. Фани дөньяга алданма, ул бит алдамый кемнәрне. Җыйган малың барда калыр, гафил булма шул көннәрне. Изге гамәлләр кыймасак, җанга сихәт таба алмабыз. Кыямәт көн үкенербез, кайтып тәүбә кыла алмабыз. Кыямәт көн үкенербез, кайтып тәүбә кыла алмабыз. Ходай Тәгалә шушы җир шарын оҗмах кебек җир шар иткән икән, әйтәсем килә минем. Күрегез өчен дөнья матурлыгын оҗмахка тиң бит бу җир шары. Эй кешеләр, һәркем бәхет өчен дус татулык кирәк бит бары. Коръәндә язылганча, менә шушы балалар әйтә торган мөнәҗәтләрдә уйлаганча, шушы хисләр белән яшәгәндә бөтен дөнья халкы дус булыр, һәм бөтен дөньяга сибәр татар халкы үзе өчен генә түгел, күбрәк башка халыклар өчен яши икән. Алар өчен дә татар халкы да яшәсен, һәм алар өчен дә бөтен халык та сөенеп, яратып, якын итеп яшәсен. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт Миңгол абыйга. Инде чыннан да Миңгол абыйның тавыш барлыкка китерүдә, балаларда тавыш урнаштыруда үзенең методикасы бар һәм нәкъ менә шушы методика аңа 84 яшендә, әле болай гына түгел, кирәк булса тагын да чыңлатып, шушы бөтен залны зыңгылатып яңгырый торган тавышы бар һәм балаларга да нәкъ менә шушы тавышны ачарга ярдәм итә торган остазыбыз. Инде шунысын да ачыклыйк, жюри нәрсәгә игътибар итә соң? Жюри игътибар итә торган төп әйберләр әлбәттә беренче без инде балалар белән аны нигез дип сөйләштек, тәҗвид кагыйдәләренең үтәлүе. Икенчесе мәкамның бозылмавы, милли мәкам турында сүз
бара җәмәгать. Милли макам белән әйтелгән азан гына безнең милләттәшләребезнең күңеленә барып җитә. Гарәп азаны да барып җитә торгандыр, ләкин бөтен үсенә дә түгел шикелле җәмәгать. Шуңа күрә иң элек без безнең милли макамыбызны өйрәнdik. Аннан соң рәхим итеп төрек гарәп макамнарны өйрәнергә була, ләкин нигез буларак үзебезнекен өйрәнергә кирәк. Һәм өченчедән җәмәгать тавышның матур чыңлап торуы. Әле дүртенчесе бар, анысы да ихласлы бер хис булырга тиеш һәрбер азанда. Битараф кына намазга чакыру булырга тиеш түгел, кардәшеңне яратып, менә динеңне яратып, Аллаһ Тәгаләне яратып башкарылган, ихлас күңелдән башкарылган азан гына ул күңелгә барып җитә. Шуңа инде әйдәгез без дәвам итәбез һәм киләсе финалистыбызны әлеге сәхнәгә чыгарырга без әзербез. Шулай итеп, Күкмара азаны балалар бәйгесенең 3нче финалисты Камил Шәрәфиев, Балыклы. Демәк, Камил Шәрәфиев паспорт номерлы сын кирәкмидер ниме? Бу карточка номерын әйтсәм тоже ярамас инде. Яра. Демәк, Кәрим турында булайрак мәгълүмат җыеп алдык без, әйме. Камил турында. Бу ул гаиләдә уртанчы бала, алар 3. Әйме, Камил инде уртанчысы. Матур тавыш кемнән, матур тавышы кемнән киләсең сездә дип сорауга, әнисе Нурфия ханым безнең әтиебез бик матур итеп яшьтән үк җырлый дип әйтте, әйме. Азан буенча әтиләре шулай беренчелекне яулады, аның былтыр инде тавышларын күреп без шул ишетеп шулай шаккаткан, сокланган идек. Камил шулай авыл мәдрәсәсенә йөри. Абыйсы Искәндәр дә Күкмара мәдрәсәсен тәмамлаган. Инде нәрсә дип кенә телис кала. Нурфия ханыма Алла бирсә тәртипле, инсафлы, иманлы киленнәр килер дип без бик тә өметләнәбез. Так что Нурфия апага шарлы киленнәр генә сөйлисе, яме. Шулай итеп, әйдәгез. Без Камилнең азанын тыңлап карыйк. Камил, әйдә. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Аллаһ Тәгалә рәхмәте булсын. Ахырга ачылып китте үзе. Менә шулай җәмәгать булай безнең дәресләрдә моны кадәр генә әйтмиләр иде берсе дә. Яңгыратып, ләкин аңларга була җегетләрендә шушында чыгып, бу чыннан да бөтен мөмкинлегенә күрсәтеп бетереп булмый. Аннан соң әле кеше алдында тагын да чыгыш ясап, җәмәгать без бит зур әйбер турында сөйләшәбез. Шушы азанны әйтеп, балалар үзләрендә халык алдында чыгыш ясау күнекмәсен ала. Ул халык алдында курыкмыйча кирәк булса шигырында сөйләячәк, кирәк булса аннан соң җырында, мөнәҗәтендә әйтәчәк. Шуңа күрә җәмәгать бу азан белән генә шикләнми. Бу гомумән үзеңне халык каршында, халык алдында позицияләштерү, үзеңне матур рәвештә куеп, үзеңнең яңгырату кебек зур төшенчәләр турында сүз алып барабыз. Шулай итеп, җәмәгать тагын бер катнашучыга килеп җиттек. Бу инде 4нче финалист, 4нче финалчы, 7 финалчы арасында 4нчесе. Хәзер безнең Элемтәдә Арпаяз авылы. Шулай итеп, 4нче финалист Абдулгазиз Гыйльмуллин. Әзрәк ушын җыйсын инде, микрофонда килеп торган турында да кичкенә генә бер мәгълүмат биреп алыйм әле. Абдулгазиз инде кичкенәдән шулай ук мәчет мәдрәсәләргә йөри торган җегет. Әтиәнисе әйтә, бөтен сарыклар, өйдәге бөтен сарыклар аның үстә дип, ул җаваплар алар өчен 9 яшеннән кәҗә сава ди. Машаллах. Шулай итеп 5 балалы гаиләдә тәрбияләнә. Инде Алла бирсә Ак мәчет, Чаллының Ак мәчет мәдрәсәсенә укырга керәчәк. Менә шушы безнең шәкертебез. Шуңа күрә Абдулгазиз идел. Беренче турында
Уйлама, юк, тәҗвидне уйлайны сен, мәкамны уйла, тавышым турында уйла, калган бөтен бер кавышу, дулкынлану турында уйлама, яңгыратып, мәхәббәт белән менә бу кешеләрне яратып, аларны намазга чакыра ләйлә. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alal-falah. Hayya alal-falah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Абдулгазиз, зур рахмәт, Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Инде тамашачылар янында урын алырсың. Бик зур рәхмәт. Инде нәтиҗәләрне көтәбез. Инде жюри үзенең язмаларын язып, сызып бару эшләрен алга таба дәвам итә. Инде әйдәгез кичкенә генә бер тагын лирик шигенеш ясап алыйк әле җәмәгать. Инде менә шушында балалар аны үзләре аңлап бетермиләр, аларга караганда күбрәк, беләсезме, кемнәр күбрәк хезмәт күрсәтә? Әтиләре һәм бигрәк тә инде әниләре. Безнең пәйгамбәребезнең бер хадисе бар. Җәмәгать әниләрнең дәрәҗәләре ди, әтиләргә караганда да 3 баскыч югарырак. Шуңа күрә менә шушы балаларның әниләренә дә бер мәдхия булып яңгырасын. Шунда утырган, залда утырган бөтен әниләргә дә бер мәдхия булып яңгырасын әле киләсе лирик шигенеш. Азан ишетелми, шаңда суқмый торган булганчык бер заманда тау кадәрле күчтәнәчләр тиеп, әнкәй килгән иде Казанга. Автобустан аны каршы алдык. Әйберләрен көчкә күтәреп, өйгә кайтып кергәнебез истә. Бик күп хәлләр, мәлләр истә юк. Ни сөйләшкән, ниләр пешергәннәр хәтеремдә түгел берсе дә. Тик бер сүзе җанга уелып калды. Сискәндерә искә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр ишеп алгач чыкты да ул тәхәрәтләнеп, кыйбла кайда дип сорап куйды. Беләсеңдер кайда икәнен? Мин аптырап калдым. Белмидем, кайда мәшрик, кайда мәгриб. Икәү фикерләшеп карар кылдык. Кыйбла шул тарафта булыр дип. Кыйбла мәсьәләсе хәл ителгәч, озак кына намаз укыды. Кыйблаң кайдалыгын белмәгәч дип үз алдына сөйләп утырды. Син бит андый түгел идең, балам. Менә ышан син бу яшьләргә. Кыйблаңны да белми, бу дөньяда нинди максат белән яшәргә. Без кыйбланы дөрес таптык та бит. Күңел тыныч түгел шуңарга. Онытмыйбыз микән? Балалардан кыйблаң кайда дип сорарга. Әнимәт. Бергәнсең син миңа, ал нурың таңын арыны. Җыйгансың син миңа, бар гөлен даганы. Бергәнсең канатлар, талпыныр чагымда. Балалык рәхмәте җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин сине җимешем, куяным гөл бакчам, азы җил сулышым.
sazıyım Köngeliň nazlary Gözüňden tanıyım Bullarga beraber Nigine bireyim Birden bir bölegi Tuğır yüregi İte kurqanağa Riza buşuşuna Özüne atalgan Şırımны koşup Kadirlep üstürgen Min sinin jimeşen Koyanam gül bakşan Azıcı sulaşan Indi bu jitsem de Min sina sazıyım Köngeliň nazlary Gözüňden tanıyım Burşuly min siňa Enkeyim altyny Siňa dip izledim Dünyanyň asyly Oy bilen kıyaşyny Birirmin dip oýladym Örüli bağlarga Jitmedi boýlarym Kadirlep üstürgen Min sinin jimeşen Koyanam gül bakşan Azıcı sulaşan Indi bu jitsem de Min sina sazıyım Köngeliň nazlary Gözüňden tanıyım Indi bu jitsem de Min sina sazıyım Köngeliň nazlary Gözüňden tanıyım Татарстанның атқазған артистлары Марсель Багизов, Марат Галимов. Тағын бір жырлар. Ашуланмасаң тағын бірін жырласақ. Ну, халық нәрсе деп айтайын деп өзі. Алқышласағыз, тағын бірін жырлайбыз дилер егетлер. Рахим етсіңдер. Güzel рахмат. İnandım ben Allah'a Allah'ın varlığına Allah'ın birliğine Birdir ilahım benim Allah'ın birliğine Birdir ilahım benim Bir Allah'ım özünsen Her nerseni var etken Her kimge rizq bergen Birdir ilahım benim Her kimge rizq bergen Birdir ilahım benim Allah'ın sözü Kur'an Peygamberim ayingen Bizge o kitap bulgan
Ademdir benim atam, Havadır benim anam, milletimdir İbrahim, birdir ilahım benim, milletimdir İbrahim, birdir ilahım benim, birdir ilahım benim. Зур рахмат егетләргә. Безнең инде кулыбызда конверт һәм шушы конверттан мин хәзер чираттагы озанчыны, чираттагы финалистны яңгыратырга әзермен. Микрофоныбыз әзер, конвертыбыз кулыбызда. Шулай итеп, Күкмара Озаны балалар бәйгесенең 5нче финалисты Юнус Ибрахимов, Улыяз авылы. Чыгатыр Юнус, киленәтер. Әзерләтер. Синең турында кичкенә генә досье укып алыйм әле буларда. Юнуслар гаиләдә 5 бала. 5нче сыйныфта укый. Әтисе Илназ белән әнисе Лилия Юнус белән абыйсына сарыклар һәм пони карауны шанып тапшырганнар. Әтиләре исә зур атларны карый иде. Юнус көрәш түгәрәгенә йөри, мәдрәсәгә шулай ук йөри. Татар Озаны дәресләрен Юнус әтисе, әнисе, бабайы, абыйсы белән бергәләп караганнар. Озанның көен өйрәнеп бетерү өчен музыка укытучысы Айсылу апаларда да мөрәҗәгать иткәннәр хәтта. Айсылу апасы Юнус белән шөгыльләнгәндә, әтисе Илназ Айсылу апаны кардан чистарткан, ишек алдын инде. Кар чистарту хезмәтенең никадәр авыр икәнен белә торып, мондый нәтиҗәгә килә алабыз, хөрмәтле дуслар. Мәкам өйрәнү бу гаиләгә бик кыйммәткә һәм авырга төшкән. Шуңа күрә әйдә, бисмилла. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alas-salah, hayy alas-salah, hayy alal-falah, hayy alal-falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allah Teala рәхмәтләре булсын. Бик зур рәхмәт, инде урынны ала аласың. Рәхмәт сиңа. Инде менә шулай җәмәгать шушындый чыннан да хисе дә бар бу Озанның, әйме тавышы да әйбәт чыга. Менә шуңа күрә видеога таба дәвам итәбез. Һәрбер егеткә дә менә шу өйрәнгәнне саклап калып, шушында Озан итәргә без бик тә өметләнәбез. Егетләр, шуңа күрә югалып калмагыз, яме? Бик авыр аңлыйбыз, ләкин кем әйткәндәй бәйге булгач бәйге инде ул. Тагын да бер финалистыбызның исемен яңгыратыр вакыт килеп җитте. Күкмара Озаны балалар бәйгесенең 6нчы финалисты Кәрим Шәрәфиев. Балыклы. Менә шулай җәмәгать бер гаиләдән 2 катнашучы, гаиләләре белән сәләтле булгач та без бер нәрсә эшли алмыйбыз, яме? Шуңа инде син җайлана торганда кичкенә генә бер мәгълүмат укып алыйм әле. Безнең Балыклы авылында туып, шушы авыл мәктәбенең 3нче сыйныфында белем ала. Кәримебез бик позитив, бик күңелле егет дип бәялый аны әтисе. 13 яшьлек Камил абыйсын сез инде күрдегез. Шулай ук финалистлар арасында булды бит инде. Әле аларның 18 яшьлек тагын бер абыйлары Искәндәр бар. Шунысы куанычлы, менә бу бик кызык әйбер. Кәрим 2 абыйсы
әти әнисе һәм әби бабайсы белән бер түбә астында 3 буын яшиләр җәмәгать. Һәм җидәүләп матур гомер кичерәләр. Төпчек буларак Кәримгә бәлешнең генә иң тәмле җире түгел, җыр моңа сәләтнең дә хайран гына өлеше тигән дип чамалыйбыз әле без. Шуңа күрә әйдәле Кәрим, каушамыйча, тулкынламыйча, егетләрчә азаныңны җиткер. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alal-falah. Hayya alal-falah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Менә егетләрчә инде, егетләрчә. Шунда шөгыльләнгәндәге тавышын югалтмады. Яңгырауклы, моңлы тавышы белән азан әйтә алды. Шулай итеп, Күкмара азаны бәйгесенең соңгы финалистын сәхнәгә чыгару вакыты килеп җитте. Аның азанын тыңлаганнан соң жюри инде фикер алышуга җыелып алачак. Ә без хәзер конвертны ачып, әлеге конверттан бүгенге бәйгенең финалга чыккан соңгы катнашучысы финалисты исемен беләчәкбез. Ул да булса, Күкмара азаны балалар бәйгесенең 7нче финалисты Әскәр Җәмәлиев. Лаганнан бирле аның башыннан түбәтәе төшми инде. Кечкенәдән мәчетне Аллаһ Тәгаләне яратып үсте. Диләр, Аллаһ Тәгалә турында сөйли башласаң, күзләре яшькә буылады. Хәзерге вакытта хаҗга акча җыя икән. Дәванисенә мәхрәм булып, изге сәфәрләргә барырга җыенып йөргән шушындый зур максатлы җигет җәмәгать. Шуңа күрә, әгәр дә инде шушы изге эштә безнең әскәргә ярдәм итәргә теләүчеләр булса, рәхим итсеннәр. Әлегә аның азанын тыңлыйбыз. Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Белә ул инде шушы эшнең фазиләтен белә торып кына азан әйтә. Шушы Аллаһ Тәгаләне яратуы гына аны мөәзин булырга этәрә. Һәм җәмәгать мөәзиннең дәрәҗәсе шулкадәр югары ди, кыямәт көнендә хәтта мөәзиннәр нинди булачак ди? Алар узын буйлы булачаклар, әллә кайлардан күренеп торачаклар. Һәм без
бик каты кызыгачакбыз инде аларның дәрәҗәсенә. Шуңа күрә балаларны шулай мөәзиннәр булып мәчеткә мәхәббәт белән тәрбияләп үстерсәк бик яхшы булыр иде. Хөрмәтле тамашачылар, без Көкмара Азаны балалар бәйгесенең бүтән 7 финалистларының да чыгышын тыңлап алдык. Шушы мизгелдә без жюри вәкилләренең сәхнә артындагы бүлмәгә җыелып фикер алышырга чакырып калабыз. Рәхим итсеннәр әле, кәгазьләрегез, язмаларыгыз белән бергә без сезне көтәбез сәхнә артында. Әлегә безнең концертыбыз, дини концертыбыз, шәригать кануннарына туры килә торган концертыбыз алга таба дәвам итә. Хәзер сезнең каршыгызга тагын бер егетне чакырасым килә. Ул да нәкъ менә шушылай башлаган иде җәмәгать. Аның да башлангычы менә шушылай иде, ләкин хәзер күрегез әле, нинди дәрәҗәгә ирешеп, нинди тавышка ия ул, нинди сәләткә ия икәнлеген үзегез дә күзләрегез белән күрерсез, ләкин шул вакытта субханалла, машалла дигән багыз. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән генә шушындый сәләтле, шуның кодрәте белән генә шушындый матур тавышлы дигән сүзләрегез телләрегездән төшмәсен дип, сезнең каршыгызга әлеге сәхнәгә чакырам, сезгә шулай кунак булып кайткан җегетне, безнең Татарстан рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановның шәхси стипендиаты. Татар Азаны балалар республика белән бәйгесенең гран-при иясе Рөстәм Хөсәйновны каршы алыйк әле. Сөйгән халкым, анда газиз әнкәйем. Анда минем сөйгән халкым, анда газиз әнкәйем. Анда таңнар җәйге диңгез, балык уаннан нурларак. Анда җырлар сандугачның сайравыннан моңларак. Анда җырлар сандугачның сайравыннан моңларак. Анда tosh, anda җырлый һәр агач. Анда кайтсам миндә башка, анда миндә сандугач. Анда миндә башка, анда миндә сандугач. Анда миндә Иң әүвәл кирәк нәрсә иман дигән, ахирәт эшләренә иман дигән. Ходай кичер дигән белән эш бетмидер. Сәбәп эзләп иман шартын өйрән дигән. Иң әүвәл кирәк нәрсә күңел дигән.
kademden tüngül digen bozukka jir üstünden osta ortak bulmasa küngeli toza kumel digen İň awwal kirek nerse akıl digen akılsızda tevfik yağı tokır digen az işke aşulanıp dinen bozar İmanın küfürlükке satar digen İň awwal kirek nerse sabır digen sabır kişi muradın tabır digen her işte sabırsızının tübü hurluk sabırsızlık başka bele salar digen İň awwal kirek nerse iman digen ahiret işlerine inan digen Huday kişir digen bilen iş bitmidir sebep izlep iman şartın öğren digen Huday kişir digen bilen iş bitmidir sebep izlep iman şartın öğren digen Rüstem Hüseyinov, siz endi ana televideniyalardan ko'rib bilasiz, jamoat mana shunday salatli yigitlarimiz da bor. Alhamdulillahi robbil alamin. Hurmatli do'stlar, juri fikr olishib chiqdi. Hozir endi diplomlar tuturulu boshlandi. Shunga ko'ra tag'in bir neqadar vaqtimiz kerak. Haligacha aydagizali biz jamoat tag'in da zo'r qonog'imiz kelirga tegish, shunga hozirlanib olaylik. Jamoat zo'r qo'noq degandan tag'in 2 oydan Rajab, Sha'ban o'tib ketgandan so'ng bizga zo'r qo'noq kelashak, kuchtanashlar tiyib, jamoat shul qadar muhim. Dunyo kuchtanashlari tugul, oxirat kuchtanashlari tiyib keladi. Yo'q, aning dunyoniqida shunda jamoat. Shunga aydagiz biz aning keluvine bir hozirlik qilib olaylik. Jamoat bizning Qozon tirasida bigrakda mana shu Ramazon oyi jituga yong'iri turgan, ayirusha yosh yong'iri turgan bir tasbih bor aymi. Ул tasbih hozir tasbih bo'ludan gina o'sib chiqib hozir munojat ravishini oldi. Bizning qardoshlarimiz, Marsel qardoshimiz ham Murat qardoshimiz ona mana shunday munojat ravishida xalqning ko'nglina tag'inda yaqinroq etdilar. Hozir ul masjidlarda taravih namozidan so'nggi zikr bo'laroq qana tugul, bir to'liqonli kompozitsiya bo'laroq yong'iri. Shul hisni esga tushirib güzel. Mana aning boshida tugul Ramazon oyi endi kitarga yaqinlashganda ko'ngilda shu qadar mungsu bo'lib qoladi. Mana shu mungsulikni esga tushirib, ona kelganda shulay turib, keyin qulosh joyib qarshi olirga hozirlaning deb, yenidan sahnaga chaqiram. Shu Ramazon oyida aytiladigan munojat bilan al-vada' degan munojat bilan chaqiriq ala Tataristonning otqazgan artistlari Marat G'alimov ham Marsel Vag'izovni. Rahmat etingizga yigitlar. Şirde kökte ferişteler suyunuşur Kitken günü birgeleşir Yılaşırlar elveda Safı safı bulup ferişteler Şir yüzüne Kullarında nurlu taba müminlerge verirler Elveda, elveda
rahmat oyi elveda la ilaha illalloh la ilaha illalloh la ilaha illalloh la ilaha illalloh şu ayda Kur'an ingen nur ilaşıp alemge izge eşler hoşa bulur bütün yaman amelge elveda elveda hoş kirdi rahmet ayı elveda la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah Ramazanda aşıladır bu dünyanın münyemi ol Muhammed ümmetinin hak Teala bulagın nurun birle bizelgendir bütün meşitler tamam zikir tesbih ve teravih kitabızdan elveda Hayda güzel bir gelem. elveda elveda hoş kirdi rahmet ayı elveda la ilahe illallah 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 Maşallah, Allah Teala rahmetlari bo'lsin. Hayır. Alayda Marcel kardeş Vagizovni biz әле сәхнәдә калуын сорар идек, чөнки җәмәгать без бүләкләүгә әзер дип әйтерлек. Тагын берникадәр мизгел генә көтеп торгана кирәк. Җәмәгать дипломнарны хәзер тутырып бетерәбез дә аңарчы тагын бер матур әйбер эшләп алыйк әле. Шушы сәхнәдә бер юлы 2 кеше башкаруында азан яңгырап алыйк әле. Чөнки җәмәгать аның берсе уллар арасында татар азаны бәйгесенең беренче гран-при иясе булса, икенчесе татар азаны балалар бәйгесенең гран-при иясе. Әлбәттә намазга без парлап азан әйтмибез, ләкин сәхнәдә мондый күренешкә урын бар. Шуңа күрә мөмкин булса чакырабыз әлеге сәхнәгә уллар арасында татар азаны Россия күләм бәйге гран-при иясе Татарстанның атказан артисты Марсель Вагизовны һәм татар азаны балалар бәйгесенең гран-при иясе Рөстәм Хөсәйновны. Егетләр, бу бүгенге көндә эталон азан. Азан татар мәкаме белән азан менә шулайрак яңгырарга тиеш. Әйдәгез әле игътибар белән бергәләп карыйк әле. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد
محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Subhanallah, maşallah. Татар азаны яңгырарга тиеш. Менә шушыннан да ким булмаган рәвештә яңгырарга тиеш. Инде шушы мизгелдә, хөрмәтле күкмаралар, без татар азаны бәйгесенең финалистларын, катнашучыларын һәм җиңүчеләрен бүләкләү тантанасына керешәбез. Әлеге бүләкләү тантанасын уздырып җибәрү өчен без хөрмәтле жюрибызның сәхнәгә күтәрелүен сорар идек. Хөрмәтләребез, сезне сәхнәдә күрсәк, без бик тә бәхетле булыр идек. Мөмкин булса, күтәрелегез әле сәхнәгә, чөнки без башларга дип торабыз татар азаны, Күкмара азаны балалар бәйгесенең котлау һәм бүләкләү тантанасы. Инде аңарчы, әйдәгез, бу мизгелне без мөмкин булганча кичектереп килдек. Хуҗалыгы да сүзне бирүдән башлыйк әле бу тантананы. Чөнки әлбәттә без монда кунак кына җәмәгать. Без менә шушы җирлектә уйыштырылган шушы эшкә кунак булып кына кайткан кешеләр. Ашаган белми, тураган белә дигән шикелле бөтен хезмәтне куйдылар менә шу Олы Күкмара мәхәлләсенә караган җегетләр. Һәм бигрәк тә Радиф хәзрәткә рәхмәтләребез зурдан. Мөмкин булса шушы мизгелдә Радиф хәзрәтнең үзенә дә сүз биреп, ул да сезне сәхнәдән сәламләп бер алсын әле. Аллаһның рәхмәте булсын. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә хәмд сәна мактауларыбыз һәм сөйекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга ихлас күңел төрләребездән чыккан салават шәрифәләр булсын. Инде бүген чын мәгънәсендә шушы Зур Күкмара мәхәлләсендә генә түгел, үзебезнең районыбызда, шушы Татарстаныбызда, Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән шушы бөек дәрәҗә, бөек мәртәбә бирә торган азанын зурлау, улылау, бу инде үзенә күрә бер азан бәйрәме. Шуңа да Раббыбыз Аллаһның рәхмәте булсын, шушы чараны оештыруда, шушы чарага инде булсын дип үзләренең өлешләрен керткән һәрбер кешегә, чөнки бөтенесенең исемнәрен мин инде атап та бетерә алмыйм. Бик күп теләктәшлек белдерүчеләр булды. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә аеруча да инде сәхнәдән әйтеп үтелде, кемнәр зур өлешләрен керткән, Аллаһ Тәгалә кабул итсен, әҗр савапларын насыйп итсен. Һәм әлбәттә инде шушы 2 атна дәвамында хезмәт куйган укытучыларга, әлбәттә шулай бит, алар инде сәхнә артыннан булса да безне ишетәләр. Һәм шушы менә безнең батыр йөрәкле егетләребез, һәрберегезгә Аллаһ бирсә дә медальләр дә биреләчәк, күчтәнәчләр биреләчәк. Шуңа күрә сез инде шушы эштә курыкмадыгыз, ятып калучылардан булмадыгыз. Шулай бит, Аллаһка шөкер, шушы азанны әйттегез икән бүген. Менә сез инде авылыгызда, үзегезнең мәхәлләдә азан әйтүче абыйларыгызга килеп, артларына шулай шыгып, абзый, әйе, китеп тор әле, мин әйтим әле, мөмкин булса дип, әйтергә сезнең тулы хукукыгыз бар, яхшымы? Шуңа күрә бу эшне туктатасы түгел. Безгә хәзрәтләребез дәрес биргәндә әйтә иде, имам булырга кызыкмагыз, мөәзин булырга кызыгыз, чөнки кыямәт көндә сезнең башыгыз bir baş biyigrek bulacak. Менә bütün кеше менә монда утырабыз, шулай бит. Әгәр дә кемнеңдер башы бер биек булса, бер башка менә камера мәсәлән бер башка биек, шулай бит ул әллә каян күренеп тора. Шулай бит менә бу колонка биек, әллә каян күренеп тора. Шуның шикеллек менә сәхнәдә басып торучы әллә каян күренеп торган шикеллек, Аллаһ Тәгалә каршында bütün галәмдә булган, безгә кадәр яшәгән һәм бездән соң яшәячәк кешеләр басып торганда, мөәзиннәрнең башы бер баш биек булачак. Шуңа күрә бу зур дәрәҗә инде Аллаһ Субханаһу ва Тааляның рәхмәте булсын. Менә бу чараны без бик борчылып
Диккат белән һәрбер мизгелен инде шулай тикшереп, әзерләндек, чөнки азан яңгырый, намазга чакыру яңгырый, шулай бит, шуның арасында мөнәҗәт тә яңгырый. Бөтенесен һәрберсен инде җайлап, көйләп, Аллаһка шөкер, бик матур кичә булды. Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен, шушындый матур кичәләр дәвамлы булсын, Аллаһның дине күтәрелсен, һәм инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә шушында безне очраштырган шикеллек, үзенең җәннәтендә дә очрашуларны насыйп итсен. Шуңа да мин инде Сезнең рөхсәт белән монда безнең оештыручыларның да рөхсәте белән иң беренче үземнең рәхмәт сүзләрен җиткереп китим. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә иң беренче безнең рәхмәт сүзләре анда безнең Зур Кукмара мәхәлләсен бирик әле башта. Шушы порядокта торсын, яме. Иң беренче үзебезнең үзәкләшкән Дини оешма Татарстан Республикасы Кукмара районы мөхтәсибәте һәм шәхсән үз исемемнән инде сезгә Зур Кукмара мәхәлләсе Кукмара азаны бәйгесен үткәрүдә районыбызда дин үсешенә һәм яшь азанчылар тәрбияләүдә керткән зур өлешегез өчен чын күңелдән рәхмәтебезне җиткерәбез. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте булсын. Раббул Гизза мәхәлләгезгә, гаиләләрегезгә, якыннарыгызга күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге, иминлек, бәхет, шатлык, иман байлыгы насыйп итсен сезгә эшегездә һәм тормышыгызда һәр вакыт уңышлар юлдаш булсын. Әмин, ихтирам һәм изге дугалар белән барлык имамнар, хәзрәтләр һәм абыстайлар исеменнән имам мөхтәсиб Рәдиф хәзрәт Тимергалиев. Муса Динар хәзрәт, үзегезгә инде Аллаһның рәхмәте булсын. Шулай безнең әлеге шарабызны зурлап килгән улуг шәхесебез, ул безнең Мингол абый, шулай бит. Шуңа күрә Мингол абый инде сезгә улуг рәхмәтебез, шулай ук Кукмара мөхтәсибәте исеменнән шушы бәйгедә килеп, безнең егетләребезне өйрәтеп, укытып, аларга дәрес биреп, үзегезнең өлешегезне керткән өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Тарих, истәлек, легенда, шулай бит, Аллаһның рәхмәте булсын Мингол абый. Һәм шулай ук безнең әлеге чарада мин инде әкрен-әкрен барбер лидерларга да киләм. Вагизов Марсель Васил улына, шулай ук безнең инде рәхмәт хаты мөхтәсибәт исеменнән. Аллаһның рәхмәте булсын. Хәерле эшләр булсын. Һәм шулай ук иң тырышып, иң зур өлешләрен керткән. Бүген дә берсе сәхнәнең түрендә иң күп вакытны безнең белән үткәрсә, берсе сәхнә артында безнең өчен кайгырып, борчылып йөрүче Марсель Хәминҗе Әхмәдуллиннарга Аллаһның рәхмәте булсын. Әйе. Кил, у якка. Марсель янына бас. Аллаһның рәхмәте булсын. Шулай ук менә сезнең белән килгән безнең Марат Галимов, шулай бит, Аллаһның рәхмәте булсын сезгә. Сезне инде бер чыгарып кулгына кысып булса да рәхмәт әйтик. Аллаһның рәхмәте булсын. Әйе, без инде чын мәгънәсендә менә 2 атна хезмәт куйган үзебезнең егетләргә бирсәк тә, ләкин Марат менә шулай ук безне зурлап улап кайтты һәм беренче менә алар Марсель белән икесе, алар шушы музыкасыз мөнәҗәт башкаручылар. Шуңа күрә сезне дә кабат күрергә үзебездә насыйп булсын. Аллаһның рәхмәте булсын, яме. Һәм шулай ук безнең күрше егетебез Рөстәм, шулай бит, Аллаһның рәхмәте булсын, чыгып бер кулыңны кысыйк. Аллаһның рәхмәте булсын, энем. Шулай бит, алтын тавышы белән безне бүген сөендерде. Аллаһ разый булсын иншалла. Ярар, хәерле эшләр булсын, дәвамлы булсын, шушында туктап калмасын. Инде иншалла районыбыз мәчетләрендә, манараларында азан һәр вакыт, һәр даим 5 намазга яңгырасын иншалла. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә. Барыбызга да шулай булсын, җәмәгать. Инде хөрмәтле жюри вәкилләрен барысын да хәзер чакырабыз уртага. Һәм айрым хәзер шушы бәйгедә катнашкан балаларны, финалистларны һәм җиңүчеләрне бүләкләү тантанасын башлабыз. Моның өчен егетләр, хөрмәтле катнашучылар, булай эшлигәләй. Сәхнәгә чыгарга җиңелрәк булсын өчен сез менә шушыннан 2 фиркага бүленеп, бер яртыгыз менә шунда җыелып басыгыз, икенче яртыгыз менә шушында җыелырсыз, әйме. Шушыннан соң барыбер дә шушы 2 якка аерылуыгызга карамастан барыбыз да сәхнәгә менә шушыннан бу яктан күтәрелерсезләр, яме. Урыннарны гына бушатып, менә шу 2 якка тезелик.
Мөмкин булса һәм исемнәре игез яңгырауга шушында бу яктан чыгып, менә шушында абыйларыгызның, остазларыгызның кулын кыса-кыса, аларның артына аннан соң тезелеп басабыз. Шулай итеп, без башлыйбыз безнең бүләкләр тапшыру тантанасын. Тагын да безнең bir yakın katnaşışımız buldu ya. Şu beygide katnaşıp şulay dərslər olğan bizning bilan туры элемтәдә торган хәрдән безгә үзенең киңәшләрен биргән тагын bir катнашучы бар. Җәмәгать ул инде турыдан-туры катнашучы түгел, ул безнең фикердәш һәм шулай безнең аксакалыбыз дип әйтергә кирәк. Мөмкин булса иң бөлек бүләкләүне аннан башлыйк әле. Сәхнәгә чакырып булмас микән, килде микән? Бәдгетдин Абый Сәлахов Манзара авылыннан шушында микән? Килегез әле Бәдгетдин. Аның азаны искиткеч матур. Бүген инде ул безнең менә шундый кадерле кунагыбыз рәвешендә сәхнәгә чыгарыла. 8 яшь. Үзенә күңеле буенча 8 яшь минем ди. Җәмәгать 65 яшь булуына карамастан Бәдгетдин абыйга зур рәхмәт. Ул берничә төрле азан яңгыратып безне дә, әле тагын үзебезне дә әле өйрәтә торган азаннар төрле мәкамнәр белән яздырып җибәрде. Безгә дә бу материал бик тә кыйммәтле булды. Аңа да менә шулай татар арзанчысы дигән шундый медаль тапшырыла, бүләкләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде Бәдгетдин абый сезне бастырып тормабыз. Инде сәхнәдән залга кайтуыгызны сорыйбыз. Хәзер без керешәбез Күкмара Азаны алар бәйгесенең катнашучыларын сәхнәгә берәм-берәм чакырып котлау һәм бүләкләү тантанасына. Шулай Күкмара Азаны бәйгесенең катнашучысы Рәйхан Шакиров чакырыла. Янил авылы. Рәйхан рәхимит сәхнәгә һәм шушы бүләкләрне сезнең шушы зур Күкмара авылы мәхәлләсе җегетләреннән кабул итеп ал әле. Барабыз алга таба тагын бер катнашучыбыз Хаджаев Абдулла. Хаджаев Абдулла Березняк авылы. Мөмкин булса син дә чык әле. Абдулла ул да бик тырышты. Әйме татар мәкамын барыбер үзләштерде һәм матур гына нәтиҗәгә иреште. Әдгам Бариев чакырыла. Улыяз авылы. Шулай катнашучыларыбызның берсе бик матур итеп тырышып, бик матур нәтиҗәләр күрсәткән җегет. Тәҗвиден дә, мәкамын да үзләштергән җегет. Барабыз алга таба тагын бер катнашучыбызны чакырабыз. Ислам Мөбәрәков Ядегәр авылыннан. Ислам киләле. Ал әле шушы бүләкләрне син дә бик тырыштың, барчагыз да бик тырыштыгыз, хезмәт куйдыгыз. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Юсуф Гаянов Зур Күкмара авылы җегете Юсуф Гаянов чакырыла. Ул да шулай ук медаль, татлы бүләк, диплом белән бүләк. Әнә шушы диплом белән инде җәмәгать сез хәзер үзегезнең мәчетегездә азан әйтә аласыз. Рудник авылыннан Фаяз Зәкиев чакырыла. Ул шулай ук безнең катнашучыларыбызның иң тырыш катнашучыларыбызның берсе. Алга таба барабыз. Тагы бер катнашучыбыз Улыяз авылыннан Әмир Гайфуллин. Әмир чыгалы. Әйдә син дә сәхнәгә бүләгенне ал әле. Алга таба шулай ук Улыяз авылы белән дәвам итәбез. Шушы ук авылдан Айгиз Тимиргалиев чакырыла. Аның да катнашлыгын һәм тырышлыгын исәпкә алып, аңа да матур бүләкләр, татар азанчысы медален тапшырырга рөхсәт итегез. Зур Күкмарадан Мөхәммәд Әмин Газизов. Рәхим итәле сәхнәгә син дә Мөхәммәд Әмин Газизов. Әйе. Менә шулай итеп Мөхәммәд Әмин инде ул сразу реклама ясап чыга. Күкмара итекләренә, машалла. Барабыз алга таба бизнесмен күрдем торалга. Янил авылыннан Нурислам Хурамшин. Рәхим итәле. Янил авылы җегете Нурислам Хурамшин. Барабыз алга таба Улыяз авылы җегете Юсуф Ибраһимов. Улыяздан Юсуф Ибраһимов. Әлегә иң активлар рәтендә Улыяз авылы исеме яңгырый. Алга таба барабыз Күкмарадан Әмир Галәветдинов шулай ук чакырыла. Бүләген һәм дипломын шулай ук медален алыр өчен. Алга таба барырга рөхсәт итсәгез, Шәмәрдәнгә күчә Шират Шәмәрдән авылыннан Данияр Зияддинов чакырыла. Рәхим итәле Данияр. Менә бу җегетләрнең барысы да бинихая зур көч куйды, зур тырышлык күрсәтте. Алга таба барсак, Балыклы авылыннан Азат Шәрәфиев, Шәрәфиевләр династиясеннән бу җәмәгать. Шулай ук моңлы династия. Шулай ук әздән генә калды, финалга эләкмичә генә. Барабыз алга таба, бинихаят менә бит ул мәзин Билал дигән мәзинебез дә бар. Анысы Манзара авылыннан Билал Шайхов. Рәхим ит. Үзе Шайх буыннан. Үзе Билал. Үзе катнашучы, Күкмара Азаны бәйгесе катнашучысы. Зур Күкмарадан Алихан Шакиров чакырыла. Алихан рәхим ит, бүләгенне ал әле. Һәм алга таба Аллаһ Тәгалә башка җирләрдән дә шушы тырышлыгы өчен бүләкләсен сезне. Зур Күкмарадан шулай ук Ислам Айсин чакырыла. Ислам рәхим ит. Сәхнәбез турына син дә бүген җиңүче. Барабыз алга таба Торылау авылыннан Алмаз Газизов чакырыла безнең сәхнәбез турына. Рәхим ит әле. Шулай итеп, бик тә шушы данлыклы көчле исемле егетебез Адай авылыннан Кубрат Хамаянов. Рәхим ит әле син дә бүләгенне алырга. Шулай ук Зур Сәрдек авылыннан Мөхәммәд Ибраһимов үзенең бүләген һәм татар азанчысы дигән исемен, мактаулы исемен алырга дип сәхнәгә чыксын әле. Хөрмәтле дуслар, бу безнең бер өлеше генә. Шулай ук хәзер күчәбез
тагын да бер категория безнең катнашучыларга. Булар финалга чыкмыйча әздән генә калдылар. Жюри узак фикерләште алар турында, ләкин финалга бөтен көчендә чыгарып булмый. Шуңа күрә алар өстәмә рәвештә әле тагын бер бүләк белән дә бүләкләнәләр. Менә аерым игътибарны безнең мөрәҗәгать юнәлтәсебез килә. Зур Сәрдек авылыннан Раяз Аскаровка. Ул бик каты тырышып, шулай безнең бәйгедә катнашты. Раяз, киләле. Сәхнәбез турында сиңа инде өстәмә дә кичкенә генә бүләгебез бар. Аерым тырышканың өчен аерым сәләтле җигет Раяз. Аның моңы шулкадәр үзенчәлекле, аның азаны шулкадәр матур. Ул аны бәйләп бетереп тә булмый торгандыр, ләкин ул бик булдыклы җигет. Алга таба без аңа уңышлар телибез. Шулай ук әзгә генә финалга чыкмыйча калды Күкмарадан Бәхтияр Гарипов. Бәхтияр Гарипов рәхим итәле. Инде әздән генә җәмәгать чыннан да бөтенесендә кызганыч, бөтен мөмкин булса барысына финалга чыгарырык. Ләкин бу җегетләр аеруча тырышып, менә финалга крем дип кенә калган җегетләр. Ләкин финалда урыннар кызганычка каршы чиксез түгел. Инде тагын бер катнашучыбыз Зур Сәрдек авылыннан шулай ук Аскаров Гайса. Ул да моңлы тавышы белән безне гаҗәпләндерде, ләкин финалга чыкмыйча әздән генә калды. Аңа да өстәмә бер бүләгебез бар иде. Менә шушы безнең төп катнашучыларыбыз. Инде җәмәгать шушында турып калган җегетләребез, булар финалистлар. Аларның арасында бер генә җиңүче. Ул җиңүче исемен без иң ахырдан гына яңгыратабыз. Шуңа күрә җегетләр инде теләп торалар, минем исемем яңгырамаса гына ярар иде хәзер үк. Ахырдан гына яңгыраса ярар иде дип теләп, дуга теләп торалар, ләкин җәмәгать инде Аллаһ Тәала насыйп иткән. Шуңа күрә бу җәмәгать безнең карар түгел, Аллаһ Тәаланың карары шулайдыр дигән өметтә без инде сезне әкрен генә хәзер сәхнәгә чакырабыз. Шулай итеп, Күкмара Озаны балалар бәйгесенең финалисты рәвешендә сәхнәгә Булат Багаманов чакырыла. Туйынбаш авылы. Булат, рәхим ит. Ул безнең иң яшь катнашучыларыбызның берсе. Ләкин шулай бик тырышты. Әйдәгез, финалистларны булай дип чакырыйк. Тәкбир! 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 Менә булар үзләре дә 100 кешегә тора, чөнки булар иренделәр тавышлы чыгарырга. Барабыз алга таба тагын бер финалист Күкмара Озаны мәктәбенең һәм бүгенге бәйгесенең тагын бер финалисты Зур Күкмарадан Ильяс Сальманов. Рәхим итсен әле. Ильяс Сальманов шулай ук безнең иганәчеләрдән, Зур Күкмара бәхәләсе җегетләреннән өстәмә рәвештә калган бүләкләрдән тыш әле менә шушындый смарт сәгать белән бүләкләнә. Барлык финалистлар да смарт сәгать белән бүләкләнә. Барабыз алга таба. Шулай итеп финалист рәвешендә чакырыла. Балыклы авылыннан Шәрәфиев Камил. Шәрәфиев Камил. Кайсысы булыр икән дип аптырап тордылар җегетләр. Ләкин Камил финалист дәрәҗәсен алды, ләкин дигән сүз артыграк әлбәттә. Ләкин дигән сүздән башка. Ул финалист булды. Бу инде зур җиңү, бу инде зур мәртәбә. Ул шулай смарт сәгать белән бүләкләнә. Барабыз алга таба. Ничә калдыгыз? 4 торып калдылар. Шулай итеп, тагын да бер финалистны чакырасы килә. Ул да булса Арпаяз авылыннан Абдулгазиз Гыйльмуллин. Абдулгазиз Гыйльмуллин әздән генә җиңүче була алмыйча калды җәмәгать. Тавышлар бик күп иде Абдулгазизгә. Аның әтисе дә бик матур итеп азан итә дип әйттеләр безгә. Бу инде нәселле азанчы, шуңа күрә, әгәр дә беренче урында башка кеше булмаса, беренче урынны мөгаен без Абдулгазизга бәлки бирер идек, шушындый фикер алышулар булды. Калып бара безнең 3 егетебез, өчесе дә бер тирә. Шуңа күрә без инде шушы урында әйдәгез тагын бер финалистны чакырыйк. Егетләр кәефләрен төшермибез, киресенчә смарт сәгатьле булам дип кәефләрне күтәреп чыгабыз әлеге сәхнәгә. Тагын да бер финалистыбыз, ул да булса Улыяз авылы егете Юнус Ибрахимов. Юнус Ибрахимов. Шулай ук бик матур тавышлы егетләребезнең берсе, яңгыраулыклы ышып тора торган тавышлы егетләребезнең берсе. Аңа да зур уңышлар теләп, иганәчеләрдән Зур Күкмара авылы мәхәлләсе егетләреннән шушындый матур бүләкләр булсын әле. Икәү генә калдыгызмы? Әйдәгез, хәерле сәгатьтә булсын. Шулай итеп, Күкмара Озаны балалар бәйгесенең тагын бер финалисты Күкмарадан Әскәр Җамалиев. Әскәр Җамалиев, тагын бер финалист. Тагын бер финалист. Шулай итеп, җәмәгать барыбызны да бер генә сорау борчый. Җиңүче кем булды икән дигән сорауны сез дә, мин дә хәзер үз каршыбызга бирербез.
Беріп тұрабыз, аптырап тұрабыз, кім болды екен біздің жеңушіміз деп шулай айтып жамағат мағрур рәвіште иғлан етеміз. Такбир белән қаршы алабыз. Көкмара Озаны балалар бәйгесенең 2024 елгы балалар бәйгесенең җиңүчесе Кәрим Шәрәфиев. Субханалла, машалла. Такбир! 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 Субханалла, машалла деп қарабыз. Кәримгә Алла таба уңышлар телибез. Шушы мизгелдә хөрмәтле әти-әниләр, сезгә дә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Шу балалар белән шөгыльләнеп, аларга Димәк, тәкбирне Радиф хәзрәт әйтә, татар мәкаме белән әйтик әле. Аллаһу әкбар. Шулай итеп, әйдәгез, мин 3 дигәч, бөтенебез зал белән бергә әтиләрдә өйрәтегез әле тәкбирләрне әйтергә. Татар мәкаме, татар моңы белән булсын әле. Шулай итеп, тәкбир. Allahu Ekber. Takbir! Allahu Ekber. Takbir! Allahu Ekber. Takbir! Allahu Ekber. Allah Teala'dan büyük zat ya. Allah Teala en büyük zat. Hem anın yardımı bilen biz bugün Көкмара Озаны балалар бәйгесен шул рәвешле йомаклыйбыз, ләкин булай гына йомакламыйбыз. Безнең катнашучыларыбыз һәм сезнең белән бергәлектә әйдәгез шушы мизгелдә. Шушы җиһаннарга җибәрелгән иң мөхәддәс, иң камил затка багышлап салават әйтү белән төгәллек әле. Киләсе мөнәҗәтебез бергәләп башкарылсын. Егетләр сәхнәдән, сез залдан пәйгамбәребезгә салават рәвешендә яңрасын соңгы финал аккордыбыз. Шулай итеп, әйдәгез бергәләп. Яшигәле дөньяда Ак-караны арала Саваплы булсын гамәлләр Әйтик әйдә салават Саллаллаху аля Мухаммад Саллаллаху алейхи ва салям Саллаллаху аля Мухаммад Саллаллаху алейхи ва салям Дуалар салаватлар Саклар файда булсам да Ашкашы булыр җәннәтләрне Капкаларын ачканда Саллаллаху аля Мухаммад Саллаллаху алейхи ва салям Саллаллаху аля Мухаммад Саллаллаху алейхи ва салям Саллаллаху аля Мухаммад Саллаллаху алейхи ва салям Фарыз гамәлен үтәр Туры юлыннан барыйм Салават әйтеп Аллаһтан Әҗр савабын алыйк Бергәләп киттек Саллаллаху аля Мухаммад Саллаллаху алейхи ва
алейхи ва саллям. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хөрмәтле катнашчыларыбыз, сезнең барчагызга да хәер дугада булып, бүгенге мәҗлесебезне инде тәмамланган дип игълан итәбез. Шушы вакытыгызны тауып, шушында килгәнегез өчен Аллаһ Тәала хәер саваплы итсен барчагызда. Алга таба исәнлектә, саулыкта, татар моңын, татар азанын яңгыратып, татар моңы белән, мәкаме белән Коръән укып, дугалар укып, азан яңгыратып, үзебезнең динебезне һәм милләтебезне саклап, Алга таба Аллаһ Тәала яшәргә насыйп итсә дигән теләктә бүгенгә саубулашып торабыз. Аллаһ Тәала рәхмәтендә булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Әйдә без артка басыйк, балалар артка, алга барсыннар.